Насип мәктәбенең Юнармия хәрби-патриотик җәмгыять хәрәкәте укучыларына бирелә. Әхәт улы, Илшат Гаяз улы, хөрмәтле ветеран укытучыларыбыз, коллегалар, авылдашлар.
Хәерле көн, мәгарифте үстерүчеләр, гыйлем иленә әйдәүчеләр, белем серләренә төшендерүчеләр. Укытучы һөнәренә игътибар юнәлтү, педагогик хезмәткәрләрнең шул исәптән остазлык эшмәкәрлеген тормышка ашыручыларның статусын тану максатында илебез президенты 2023 ел педагог һәм остаз елы дип игълан итте. Был иһә безнең җәмгыятьтә укытучы хезмәтенең мөһимлеге, уның тоткан роле һәм педагогтарның кирәклеге турында сөйләй. Педагогтар безнең балаларыбызны ысын кеше, туган илебезнең патриоттары итеп тәрбияләй. Тәрән фикер аша карарлар кабул итәргә өйрәтә. Укытучыларның хезмәте еңел түгел, әмма бик изге, мөһим хезмәт ул, дине Башкортстан Республикаһының башлыгы Ради Фәрит улы Хәбиров үз чыгышында. Бүген без педагог һәм остаз елын асу уңаеннан байрам концертына йыелдык. Ә хәзер байрамның тантаналы өлешен асу өчен һүзне Илке мөнәсәбәт мәктәп директоры Данил Камил улы Кутлыбаевка бирәйек. Рәхим итегез. Hürmetli İlşat Gayazlı, Aysa Әхәтұлы, ауылдаштар, һәм дә қадірлі ветеран оқытушыларыбыз, коллегалар. Быйылғы 2023 ел біздің педагог һәм ұстаз елы деп игълан ителде, һәм ошы байрам айқанлы һеҙҙең барығыҙҙы ла ҡотлап итергә рөхсәт итегеҙ. Ошы конкурстарга, ярыштарға әҙерләүсе уҡытыусыларыма бөгөнгө көндә рәхмәт әйтеп, рәхмәт хаттары, мақтау ағыҙҙары тапшырып битергә рөхсәт итегеҙ. Администрация Нову СОЖ деревни Старого Насикова награждает учителя начальных классов Сафину Ленуру Халиловну. Ушундай грамотамен бүләкләнә учитель технологии Зиганурова Марина Рафаиловна. Ушундай грамота менән Кунафина Гүлфира Азатовна. Языка Айтбаева Розалия Гафуровна. Ушундай грамота менән бүләкләнә учитель русского языка и литературы Кунафина Зульфия Альбертовна. Грамота. Учитель истории общественного знания Буранова Зульфия Тахировна. Баяғы мәктәп исеменән тагын да шулай рәхмәт хаттарын биреп, рәхмәт әйтеп үтәһем килә. Беренчедән мәгариф бүлеге җитәкчесе Илшат Гаяз улына. Рәхмәт Илшат Гаяз улына. Рәхмәт хаты менән үзебезнең авылдашыбыз Айса Әхәтуллына рәхмәт әйтеп киләм. Чөнки асан гына без ярдәм мөрәҗәгать та бер вакытларда юк дип әйткәне юк. Рәхмәт итәм. Мәктәптең бурысы булып балаларга бүгенге көндә белем, тәрбия бирергә тиешбез. Һәм шулай да безгә балаларыбызны дисатта садикта йөргән балаларны безгә әзерләп, шундай уровеньларга апарып җиткереп безгә балаларны бирүсе үзебезнең авыл баксаһының руководителе Биннур Абдулганиевна. Рәхмәт.
Мишара улы, Яңа Манасып авылының директоры Лейла Нурисламовнаға. Алардың оқытушылары бағыттары рахмат, осы тақырыптың оқытушылар бірге әзірлеп береді. Рахмат дедің барғызғала, шулай айтып бүгінгі байрам менен барғызғала тағын бір тапқыр құтылайым. Рахмат. Һеҙҙең өсөн 5-нче класс уҡыусыһы Гөлдәрия Йомағолова йырлай. Гөж килә көндә мәктәп. Hikaye okey, beraber kimdir hesapka sungan, berehe ihlasla tıklay, kimdir ko'zdan yumgan, darishqa maqtov ilaga sho'xtarga asishda, kimgadir eng muhimi kasallik serga tushsa, bir darisdan ikkinchisiga qarmoqqa ilaga ko'shkida ko'zamaqda, bir darisdan ikkinchisiga qarmoqqa ilaga ko'shkida ko'zamaqda. Teneffüslerge sakırıp kandıran sınıp githe, mağlay seslerin tügetim zaldan hılıgar üte. Devre tübünde malaylar kıdımda göster başlar, uzarı yitirmegeden kızlarga kıraş taşlar. Bir deristen ikkinchisiga qarmoqqa ilaga ko'shkida ko'zamaqda, bir deristen ikkinchisiga qarmoqqa ilaga Хәзер сәхнәгә байрам менән котлау өчен Бөрьән район мәгариф бүлеге начальнигы Илшат Гаяз улы Сәйфетдинов чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кис, Манасып авыл халкы, хөрмәтле ветерандар, коллегалар. Мин бүген ошо мәртәбәле һәм тантаналы сарала үзебезнең мәгариф бүлеге хезмәткәрләре исеменнән һәм шәхсән үземнең исемдән ихлас күңелдән сәламләйм һәм котлайм. Әле үрдә әйтеп үттеләр, быелгы ел безнең ил башлыгы тарафынан педагог һәм остаз елы итеп игълан ителде һәм ошыга ярашлы безнең мәгариф министрлыгы тарафынан һәм үзебездә район кимәлендә, мәгариф бүлеге кимәлендә пландар кабул ителде. Ошо пландарга ярашлы һәрбер авылда, мәктәптәрдә үзләренә яраклаштырып пландар, саралар үткәрү күз уңында тотыла. Ошыга килгәндә мин бер-ике урынга тукталып киткем килә. Бүгенге көндә ни өчен ошондый ел игълан ителде һәм без нимәгә игътибар итәргә тиешбез ел дәвамында. Ысынлап та ошо ел сиктәрендә без педагог, укытучы һөнәренең авторитетын, абруен күтәрергә тиешбез. Үсеп килгән буынга, авылдаштарга, ата-әсәләргә, гомумән барлык халыкка тагыла күтәреп, өстәү һәм күрһәтү безнең бурыс була. Чөнки бер дә сер түгел, соңгы елларда бит инде һөнәр хайлаганда күбрәк безнең укучыларыбыз башка һөнәрләрне
айланлар ул әлбәттә кирәк, әмма ләкин безнең ошо педагог һөнәрен айлаусылар күбрәк булһын инде. Ни өчен быны мин баҫып яһап әйтәм? Чөнки быелгы елда сентябрь айында без мәктәптәрдә укытучылар белән тәэмин иткән вакытта 19 вакансия бар иде. Шуны без тулыландырдык. Тик хаклы ялдагы пенсия яшендәге укытучылар ярдәмендә мөрәҗәгать иттек без укытучыларга. Шуга безгә һәрбер мәктәпкә, һәрбер укытучыга, һәрбер итәкчегә ошо юсыкта ел дәвамында эш алып барырга тиешбез. Һәм һәрбер авылдан бернисә безнең сыгарылыш укучылары ошо укытучы һөнәрен айлаһындар иде дип теләргә кала. Шул ук вакытта һуңгы елларда безнең Рәсәй кимәлендә, Башкортстан кимәлендә барыбер да мәгарифкә игътибар зур юк түгел. Чөнки төрле проектлар эшләп килә. Үсеш нөктәһе, мәктәптәге компьютерлар белән тулыландыру, җиһазлар алып бирү һәм ремонт эшләре. Менә шуга һәргә асык мисал булып тора. Ошо Иске Монасир мәктәбендә бүтән уңайлыктар булган мәктәп булдырылды бит инде. Коры стенага тиклем тиреп ташлап, яңадан елды тиектә дөрес булыр. Бүгенге көндә менә дигән мәктәп, уның исенә бүтән кирәкле җиһазлар алынды. Тик укучыларга яхшы итеп укырга кала, укытучыларга намыслы итеп, абруйлы итеп, тырышып, бүтә булган иҗади һәләтләрдән асып бирергә кала. Бу юсыкта безнең мәктәп, ата-әсә бала арасында ныклы бәйләнеш һәм аңлы эш алып бару гына кала. Шуннан әйтегеләр, яшь укытучыларга ла игътибар бар бүгенге көндә. Баягы 50 меңлек гранттар, 100 меңлек, 600 меңлек гранттар, буларда ла безнең райондан алган укучылар бар. Быелгы елда ханын да арттырдылар. Шуга мин әйтегеләр инде игътибар бүгенге көндә бермә-бер артты. Теләк кенә кала, тырышып эшләргә генә кала. Һәм менә әйттем инде, ошондый саралар безнең бер көнлек кенә түгел, ел дәвамында бара һәм һәрбер сарала безнең юсыктан ошо осырга карата иҗади эшләгән эш элемтәләре булган укытучыларны билдәләп, котлап китергә тиешбез. Хәзер котлап китәйек һәрбер укытучыларны. Районный отдел образования администрации муниципального района Бурзянский район награждает Валиеву Гулизу Фагимовну, учителя МОБО-СОСТы Старомоносипова, за достигнутые успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения. Сайфетдинов Ильшат Агаязович. Районный отдел образования администрации муниципального района Бурзянский район награждает Кувандыкову Гульназ Рафаиловну, учителя МОБО-СОСТы Старомоносипова, за достигнутые успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения. Сайфетдинов Ильшат Агаязович. Барыгызга байрам менен. Хәзер сәхнәгә Иске Монасир мәктәбе укучыларының кубынчылар ансамблен сакырабыз. Җитәкчесе Айтбаева Розалия Гафур кызы.
Хәзер һүҙҙе элекке коллегабыҙ, ауылдашыбыҙ, Бөрйән районы хакимиәтенең эштәр менән идара итеүсеһе Ғайса Әхәт улы Хәлитовҡа бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Иң беренсе хәйерле кис укытыусыларым, чөнки мин иң беренсе үлемдә укыткан укытыусыларымды тәбрикләйем, авылдашларым, коллегаларым һәм укытыусылар. Ил итәкселеге юкка гына педагог һәм остаз йылы дип игълан итмәгәндер, чөнки һуңгы елларда укытыусының абруйы төшүп барган вакытта был мөһим ел дип игълан ителгәндер, һәм дөрес тә сәяси яктан да. Чөнки укытыусының килограммдап, километрлап, тонналап эше күренмәһә, ул безнең яшәүштә булган бөтә профессияларга өлгәшкән кешеләрне иң беренче кулына ручка тоттырып, мел тоттырып, ниндәйдер һөнәрләргә өйрәткән иң мөһим профессиялардан береһе дип мин һанайм. Чөнки кеше үз гомерендә барыһы ла шу мәктәп скамейкаһы аша үтә. Безнең баласак, безнең яшь сак укытучыларның хөрмәтенә төренеп яшәгән осыры булды. Шуңа мин яшь буынга шуны теләр идем. Өлкән буын укытучыларын онытмаска, ошондай төрле сараларга ялып итәргә һәм уларның булган тәҗрибәләрен кулланырга, балаларны укытканда, әлбәттә тәрбияләгәндә тагыла, һәм дә ата-әсәләр менән укытучыларның, ветеран укытучыларның, балаларның бергә бер авылда бер булып, ошо киләһе буынга тәрбия һәм укытуга тик уңышлар гына юлдаш булган. Әлбәттә, дөньялар үзгәреп тора, фән дә үтешә, интернет селтәрләрендә лә йөрәбез. Ләкин шул булуга карамастан, безнең тәүге адымыбыз барыбыз шул такта, мел, каләм, ручкадан башлана. Шуга барыгызга ла был елда гына түгел, киләһе елларда ла ошо укытучы һәм остаз йылы арналган елда гына түгел, киләһе буынды тәрбияләгәндә, киләһе елларда ла тик бергәләп уңышлы гына эшләргә ярдәм. Рәхмәт. Почетная грамота награждается Амирханова Василия Абукарамовна, учитель начальных классов МОБОСОШ Дестаром Насипова, за добросовестный и плодотворный труд, профессионализм и большой вклад в обучение и воспитание подрастающего поколения и в честь праздника открытия года и педагога-наставника. Глава администрации муниципального района Бурзянский район Манапов Газиз Кинехметович. Почетной грамотой награждается
Аюпов Азат Ахметович, учитель физической культуры МОБУ СОШ Старом Насипова, за добросовестный плодотворный труд, профессионализм и большой вклад в обучение и воспитание подрастающего поколения и в честь праздника открытия года педагога и наставника. Глава администрации муниципального района Бурзянский район Манапов Газиз Миняхметович. Рәхмәт. Һеҙҙең өсөн Гөлназ ҡыуандыҡ байырлай. Иртәлә генә торһам. Укытыусы, укырга, язырга өйрәтүсе генә түгел, ә бөтә күңелен һалып һине олы тормышка әзерләүсе остаз да ул. Безнең Иске Мөнасиб мәктәбендә лә бар гомерен ошо изге һөнәргә багышлап, үзләре хайлаган предметларны югары кимәлдә башкарып,
Бик күп укучыларга аң белем таратып, улардан шәхес тәрбияләгән остазларыбыз бар. Бәхетле тормыш, гаилә именлеге, балаларыгызның изгелекләренә һөенеп, укучыларның рәхмәтленә куанып, оҙаҡ-оҙаҡ яшәргә насип итен. Тыуған мәктәбегеҙ Иҫке Мөнасип коллективынан иҫтәлекле бүләктәр ҡабул итегеҙ. Маликов Хәйҙәр Хәмзә улы, хеҙмәт, физкультура һәм йыр уҡытыусы, хеҙмәт ветераны. Йыһанурова Сәрүәр Барый ҡыҙы, рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусы, РСФСР-ҙың халыҡ мәғарифы отличнигы, хеҙмәт ветераны. Хәйруллина Фәниә Нөғөмән ҡыҙы, хеҙмәт уҡытыусы һәм китапханасы булып эшләй. Көнә Мәҙинә Мөхәммәт ҡыҙы, башланғыс кластар уҡытыусыһы, Министрлыҡ һәм профсоюз үҙәк комитетының 1902 йылдың социаль ярышта еңеүсеһе билдәһе менән бүләкләнә, хеҙмәт ветераны. Баймырдин Ривал Рәхмәт улы, рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, директор вазифаһын башҡара. Рәсәй Федерацияһының маҡтаулы мәғариф хеҙмәткәре, Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы билдәләре һәм Башҡортостан Республикаһының Йәмәғәт палатаһының рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Көнә Зәйтүнә Исмәғил ҡыҙы, математика, физика уҡытыусыһы һәм тәрбиә эштәре буйынса директор урынбаҫары вазифаһын башҡара. Башҡортостан Республикаһының йәштәр сәйәсәте буйынса Дәүләт комитетының почет грамотаһы, Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы билдәһе менән бүләкләнә, хеҙмәт ветераны. Буранова Нәсимә Бәҙретдин ҡыҙы, биология һәм география уҡытыусыһы, 2-нче дәрәжә әсәлек миҙалы менән бүләкләнә, хеҙмәт ветераны. Муллағолова Рәхимә Фәтхетдин ҡыҙы, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, директор вазифаһын башҡара. Рәсәй Федерацияһының халыҡ мәғарифы отличнигы билдәһе, почетлы Ленин грамотаһы менән бүләкләнә. Ғазин Мансур Денислам улы, физкультура уҡытыусыһы, Басырҙың халыҡ мәғариф министрлығы тарафынан өлкән уҡытыусы исеме бирелә. Башҡортостан Республикаһының иң яҡшы физик тәрбиә хеҙмәткәре билдәһе менән бүләкләнә. Баймырдина Фәнүзә Фәсхетдин ҡыҙы, башланғыс кластар уҡытыусыһы, башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәй Федерацияһының халыҡ мәғарифы һәм фәнне профсоюз хеҙмәткәрҙәренең, Рәсәй Федерацияһы мәғариф министрлығының, Башҡортостан Республикаһы мәғариф министрлығының, Рәсәй Федерацияһы мәғариф һәм фән министрлығының почет грамоталары менән бүләкләнә, Рәсәй Федерацияһы мәғарифының өҫтөнлөклө милли проекты еңеүсеһе. Һыуандыҡова Таңһылыу Зәки ҡыҙы, математика уҡытыусыһы, уҡытыу һәм тәрбиә эштәр буйынса директор урынбаҫары вазифаһын башҡара. Рәсәй Федерацияһының мәғариф отличнигы билдәһе, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының Алда Нур сәс халҡыңа миҙалы һәм Башҡортостан Республика Йәмәғәт палатаһының рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Ғазина Сәғиҙә Шәрәфетдин ҡыҙы, физик культура уҡытыусыһы, өлкән вожатый булып эшләй. Башҡортостан Республикаһы мәғариф министрлығының, Башҡортостан пионерҙары ойошмаһының почет грамоталары менән бүләкләнә. Ғиззәтуллина Фәрғизә Хисамиддин ҡыҙы, география, биология һәм башланғыс кластар уҡытыусыһы, район мәғариф бүлегенең почет грамоталары менән бүләкләнә, хеҙмәт ветераны.
Котлубаева Сания Шәһит кызы, рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Башкортстан Республикасының мәгариф отличнигы билдәсе менән бүләкләнә. Хезмәт ветераны. Кыландыкова Гөлгүнә Гәндәлип кызы, технология укытучысы, район мәгариф бүлеге һәм район хакимиятенең мактау кагыдары менән бүләкләнә. Котлубаев Камил Ишбулды улы, черчение һәм технология укытучысы. ВЛКСМдың өлкән комитеты почет грамотаһы, Башкортстан Республикасы мәгариф министрлыгының почет грамотаһы менән бүләкләнә. Әмирханова Клара Рәмзи кызы, биология укытучысы, өлкән пионер вожатый булып эшләй. Башкортстан Республикасы мәгариф министрлыгының почет грамотаһы, Башкортстан Республикасы мәгариф отличнигы билдәсе менән бүләкләнә. Хезмәт ветераны. Абдуллин Ришат Әмир улы, тарих укытучысы, директор вазифасын башкара. Башкортстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгының өлкә профсоюз комитетының мактау кагыды менән бүләкләнә. Дәүләтбирдин Захир Сәлих улы, инглиз теле, тарих, җәмгыятьте өйрәнү һәм дөнья художество мәдәнияте укытучысы. Район мәгариф бүлегенең почет грамоталары менән бүләкләнә. Бөрьән районында үткән Башкортстанның ел укытучысы 2000 конкурсы җиңүчесе. Баймырдина Гүзәл Тимергали кызы, рус теле һәм әдәбияты укытучысы, укыту һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасары вазифасын башкара. Район мәгариф бүлегенең район хакимиятенең почет грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән бүләкләнә. Хезмәт ветераны. Абдуллина Альмира Гүмәр кызы, рус теле һәм әдәбияты укытучысы, укыту һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасары вазифасын башкара. Башкортстан Республикасының мәгариф отличнигы, Рәсәй Федерациясының тәрбия һәм мәгарифтең почетлы хезмәткәре билдәләре менән бүләкләнә. Котлубаев Ямил Ишбулды улы, директор вазифасын башкара. РСФСРның мәгариф министрлыгының почет грамотаһы, Рәсәй Федерациясының почетлы дөйем белем бирү хезмәткәре, Башкортстан Республикасының почетлы хезмәткәре, Башкортстан Республикасы мәгариф министрлыгының почет грамотаһы, Башкортстан Республикасының мәгариф өлкәсендә казанышлар өчен медалы, Гагарин медалы менән бүләкләнә. Бикмәтов Сабит Мәҗит улы, хынлы сәнгать, черчение, технология укытучысы. Башкортстан Республикасы мәгариф министрлыгының почет грамотаһы, Башкортстан Республикасы мәгариф отличнигы билдәсе менән бүләкләнә. Мирасова Римма Мирза кызы, математика укытучысы, Башкортстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы мактау кагыны менән бүләкләнә. Барыгызны да тагы бер тапкыр котлайбыз.
яшьлек бейеү ансамбле. Сәхнәлә 8 класс укучысы Көнәфина Альбина. Кызлар китә. Яшь гимнасттар. 2 класс укучысы Зилия Котлыбаева һәм
Карлугас балалар баксаһы тәрбияләүчесе Сәлимә Котлыбаева, җитәкчесе Хикмәтова Нурия Мыргабаева. Может быть, Федот любил бы апельсины, как их не любить на то ведь нет причины. Жалко, что в песках, где пасется верблюд, они не растут, не растут, не растут. И все же, и все же, и все же, есть у верблюда тоже. Солнышко, солнышко ждут
Яшьлек бейеу ансамбле. Сәхнәгә ветеран укытучыбыз Заһир агай Дәүләтбирдин сакырабыз. Рәхим итегез. Hayırlı kez tuğanlar, bayram bilen ulu. Kartaya soğukta birisi vay ulu verirmen ki uylamağaydım. Bu yer, ne koştarın kırda harbi hizmet üntegan yigitlerimizge bağışlanan. Дәүләтбирдин. Тапырдак бейеүе.
Корайда Азат Әюпов, Рушан Карагылов. Баянда Әнис Ишемғужин. Гөлназ Кыбандыкова, мин яратам сени тормыш. Һаулык булһа ете барда, мәңге
Kaldı yine yırlap ötken yaşlık sabım şu yaşlığım işke düşem yürekteyim erni tağım ağlam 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 ninhinim yaşlığım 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 faydalim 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 yaşlığım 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 faydalim ak dumanda ak kayındar bir etmatur
olsa göndekisin yanar yine boyunda bedin olsa Hağınam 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 minhine Yaşlığım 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 faydalı Faydahin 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 yaşlığım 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 faydalı Yaptığında kurganini bersilerdi şunday mongo yerlayını vaşegiti yigitlerdi Hağınam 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 minhine Yaşlığım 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 faydalı Faydahin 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 yaşlığım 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 faydalı Hağınam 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 minhine Yaşlığım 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 faydalı Faydahin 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 yaşlığım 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 faydalı Hağınam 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 minhine Yaşlığım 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 faydalı Yaşlığım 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 faydalı Rahmet Akıllı, tüdümlü, hekimli, bilimli hem izgi көңелле Дөньяны, тормышты яраткан, безне гел алдына караткан, аң белем һәм сафлык тараткан, һәр хәлдән сыгыр юл тапкан, һүзгә йор, күңеле йыр яраткан, укытылсым, мин һине яратам.
Плактарды сығарырға. Ауылдаштар, укусылар, ветерандар. Біз бүгін ауылымызға шундай матур сарыға елғанбыз. Біз ветерандар исеменен мәктәп коллективына тағы да зор уңыштар, ғайришілерін тілейбіз. Шундай матурдар, шундай уңғандар, бүтінеге үлгірелер. Бүгін ысырлап та бүгін күнде біз ішкі мұнасып орта мектебінің шундай талантты педагогтар ішлеген үн күнінен көрдік. Олар іштерінде лә шулайдар. Biz veteranlar isiminden hepik işlerinize uğuşlarına karıp kullanamız. Hatta kullarımız artık bitti. Sebekeler huatırgaz. Şuna ettik pedagoglar hem ustacılı. Devam biteritinde biz de veteran okutuslar mektebimizi unutmayık, yardım eteyik. Ehil yaş okutuslar bizden yardım haragın. Birge katlaşıp matur gibi şeyik. Nur rahmet hilgen.